Сәлам. Әйдә онлайн проектыбызда сезне төрле төрки телләр белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Бүген без комык һәм татар телләрен чагыштырачакбыз. Бүгенге кунагыбыз Рамазан. Сәлам, хәлләрең ничек? Сәлам. Хәлләрем яман түгел. Сау бул. Яман түгел булгач, димәк, яхшы. Комык теле Карачай-Балкар, Нугай, Караим һәм Кырым татарларының телләренә якын. Дагыстанда, Чеченстанда, Төньяк Осетиядә яшәүче комыкларның теле ул. Дөрес әйтәмме? Дөрес әйтәсең, шулай. Комык тел огуз ва кыпчак телләрне байлайган бер күпер имек. Ә, бер күпер. Ага, яхшы. Комык телендә ничә кеше сөйләшә икән? Комык телдә 500 миңгә юк адам сөйли. Ага, бу Русия эчендә, шулаймы? Яисә бөтен дөньяда? Русиянең эчендә. Яхшы, ә хәзер инде телләребезне чагыштыруга керешик. Башта мин татарча сүзләр һәм кыска җөмләләр укырмын, ә син шуларны комык теленә тәрҗемә итеп барырсың. Яхшы. Тавыш. Тавыш. Комык телендә дә тавыш. Ишеттеңме, нинди тавыш булды ул? Ишеттеңме, не тавыш булды ул? Сездә дә шулай. Киң. Гең. Мин күп акча эшли башлагач, киң итеп төзелгән өйдә яшәргә телим. Мин күп акча казанып башлаганда, киң итеп төзелгән өйдә яшәмәгә сөямен. Сөямен. Сездә сөямен сүзе телим дигәнне дә аңлата. Һәм шулай ук сөямен дейбез. Сөям, яратам дигәнне дә аңлатамы? Аны да олай да куллайбыз. Ага. Әмма күбрәк телим дигәнне аңлата, шулаймы? Сөямен сүзе. Төс, дөрес. Сездә дә дөрес сүзе бармы яисә башка сүз кулланасызмы сез? Бар озакта ул фарс сүзләр. Фарс сүзләре берсе безнең төрк телләргә дә келип көчкән бер сүз. Әйе. Дәвам итәбез. Аш казаны. Аш казан. Аш казаным тулды, ризык бик тәмле булды. Аш казаным толды. Аш бик ләззәтле булды. Ләззәтле, бездә дә ләззәтле дип әйтеп була. Әйе. Тәмле, ләззәтле. Чайка. Чайка. Ул бер сүз дә әйтмәде, тик башын гына чайкады. Ул бер сүз дә әйтмәде, тик башын чайкады. Тик башын чайкады. Сездә гына кулланыламы, юкмы гына сүзе? Юктыр сездә, әйме? Гына юк бездә. Бу кыпчак телләрендә күбрәк кулланыладыр гына сүзе. Сездә икесе дә бар инде, кыпчак та, угыз да, әмма гына кулланылмый. Сайла. Сайла, сайламак. Меңнәр арасыннан сине сайладым. Миңләне арасыннан сине сайладым. Нык охшаш. Һәр җөмлә бер үк диярлек. Арабызда бер авазлар түгелсә башка затлар юк. Мисал өчен, һәр җөмләне мин татарча белмәсәм дә аңлар идем. Аңлар идек, әйе. Бераз аваз күчешләре бар, әмма барысы да аңлашыла. Орлык. Урлык. Яз килде, орлыкларны утырту вакыты җитте. Мин беләмен, татарча яз димәк, бездә яз баш димәк. Яз килде, орлыкларны чачмага вакыты җитте. Әмма сездә яз кулланыламы шулай ук яисә? Бездә яз, сездә җәй димәк, җәй. А, әйе, димәк сездә Мисал өчен бездә 5 сезон, 4 түгел. Башлана яз баш, яз башта. Соң соң келе яз, соң келе яй, соң келе күз, Соң да кыш. Кызык, мин башка төрки телләрдә очратканым булмады бугай. Димәк, анда айлап бүленгәнме ул? Димәк, яз башы ансы, мәсәлән, май, июнь шулаймы? Яисә ничек? Майны артыннан башлап, августка yetişкенче без яз дейбез. Соң йөзем бишәгән заманда, о вакытыга без яй дейбез. О заман бик эссе була безнең якларда. Йөзем пешкән заманда. Ага, йөзем пешкән вакытта. Яхшы. Кызык. Дәвам итәбез. Түгәрәк. Дөгерек. Бергә түгәрәк табын артында утырганда күңелем шат була. Бергә дөгерек тәпсигә олтырсак, гөңүм шат була. Гөңүмме, гөңүлүмме? Гөңүм. Гөңүм. А. Л юкка чыккан. Бездә алай бер-бер сүзләрдә бер-бер харыплар, авазлар юк булып калган. Әйе, ул гадәти күренеш телләрдә була андый нәрсә. Ассимиляция була да бер авазга әверелә, ң белән л кушылган булып чыга. Мисал өчен, сез дост дейсез, дост. Бездә дә т төшеп калган. Бездә дә т юк. А, димәк, икебездә дә. Башка төрк телләрдә о т куллана бик. Т бар, әйе, бездә дә төшеп калган дус. Әмма дустым дигәндә т өстәлә. Дусым димибез, дустым. Досым дейбез без. А, бездә нигәдер менә ул очракта т кире килеп керә. Чыннан да телләребез нык охшаш. Узган видеобызны караучылар соравынча, бу юлы мин җиңел сүзләрне түгел, бераз кызыклырак сүзләр алырга тырыштым. Шуңа күрә фикерләрегезне язып калдырыгыз, без аларны исәпкә алабыз. Тагын бер сорау бирмәкче идем сиңа, Рамазан. Барлык төрки телләрдән инде әйтеп чыктым, анда кырым татар теле, караим, карачай, балкар, алар иң якыны сезнекенә. Шушы өч телдән кайсысы иң якыны дип әйтер идең? Тагын да. Кырым татарланы тат, тат, кырым татарланы бер бөлеме ул, орта диалекты. Татланы теле безнекенә иң якын, юк. Мисал өчен, 20 асырның башында алимләр, мисал өчен Абу Суфьян Акай яза иде, кумык телгә иң юк теле Казан татарчасы дип яза иде. Мага о бик кужурлы, неге десә кызык, неге десә бүгенге халда, мисал өчен, лап та безнең телгә югы Кырым татарны тат бөлүмүдүр. Карачай теле, карачай-малкар теле олар да якын, бер 90%ке аңлашыла. Әмма олар сөзләне башында жыны коллай, биз й коллайган жерде. Мисал үчүн, биз яратабыз, олар жараталар. Сездә жарату сүзе бездәге кебек мәгънәгә ияме, я башка мәгънәме? Бир сөю мәгънәсе, бер дагы да, мисал үчүн, Аллах яратты. Ясау. Әйе, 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 бездә дә анысы бар. Кызык. Ә караим теле? Караим теле белән мин бик таныш түгелмен. Әмма шикләнәмен, о телдә кырым татарчага бик ошай. О саялы, о да безнең телгә бик ошай дип исеме килә. Рәхмәт сиңа, Рамазан. Сиңа да рәхмәт. Көп сау бол, кумыкча айтса. Рәхмәт яусын. Сау бол бездә сезнең рәхмәтне орнына коллайбыз. Ама мен о сөз белән көп кызык халлар булды. Неге неге десә татарлыга сау бол десең, ул бай-бай демек. Ама бездә сау бол демек, рәхмәт демек. Әйе, Кырым татарларда да шулай, аларда да сау бол бар. Бер диалектларында. Әйдә онлайн каналларына язылырга онытмагыз. Алга таба да шундый видеоларны карап барырсыз. Һәм, әлбәттә, фикерләрегезне язып калдырырга онытмагыз һәм дусларыгыз белән бүлешегез. Рәхмәт. Сау бул.